Тарихи ватан сәхифәсе. Ирек мәйданы Казанның тарихи үзәгендә урнашкан. Мәйдан аша төн яктан көньякка Карл Маркс һәм театр урамнары, көнбатыштан көнчыгышка Карл Маркс һәм Большая Красная урамнары уза. Мәйданга атама 1924 елның 23 сентябрендә бирелә, аңынчы ул театр мәйданы дип аталып йөртелгән. Театр мәйданы Казанда 1768 елда барлыкка килә. Шәһәрнең тарихи үзәгендә урнашкан әлеге мәйданда берничә театр бинасы төзелеп торган. Мәйданның атамасы шуннан. Мәйдан классик стильдә планлаштырылган. Тигез яклы туры почмаклык рәвешендә биналар симметрияле итеп урнаштырылган. Идел буе Болгары һәм Казан ханлыгы чорында Ирек мәйданы урынында Казан шәһәренең шиге булган. Нәкъ монда Орча капкасы урнашкан. Орча капкасы аша Казан бистәсеннән Орча кырына таба юл барган. 1552 елда Казанны басып алган вакытта Орча кырында Казан ханлыгының мөстәкыйльлеге өчен кан куйгыч сугыш булган. Егерменче гасырның башына кадәр хәзерге мәйдан урынында беренче шәһәр театры, опера һәм балет театры урынында Державин бакчасы була. Төрле вакытларда бакчада Россия империясенең дәүләт эшлеклесе Державинга һәм полководец Кутузовка куелган һәйкәлләр булган. 1951 елда бирегә Сталин һәйкәле куелган. 1 май мәйданыннан Ленин һәйкәле күчерелгән. 1954 елда театр төзелеше белән бәйле мәйдан яңадан төзекләндерелә. Яңа Ленин һәйкәле куелган. Совет дәверендә биредә гомум шәһәр демонстрацияләре үткәрелгән. Аннан соң да хәзердә Ирек мәйданында иң мөһим дәрәҗәле чаралар уза. Шулай ук биредә Татарстан Җөмһүрияте министрлар кабинеты, Мәдәният министрлыгы, Бөтендөнья татар конгрессы һәм тагын башка бик күп биналар урнашкан. Хөрмәтле тамаша